ул халык тарихы, тел, цивилизация һәм мәдәният юлы, дип аңлатты рус язучысы Александр Куприн. Исәнмесез! Бүген без илебез геройлары һәм мәдәни мирас хәтере турында сөйләшербез. Бүгенге программада Иврит теле. Казан укучылары бер юлы өч телне ничек өйрәнә? Бу мәктәп озак еллар төрле телләрдә укытуны башкара, яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Батырларга мәңгелек дан! Нинди фестиваль Россия геройлары исемнәрен искә төшерде? Әлбәттә, менә шушы конкурс кысаларында балаларны патриотик рухта тәрбияләү. Шигырь юллары белән күңелләрне дулкынландыру. Татарстан министрлыкларының матбугат секретарьлары телне белүләрен күрсәтә. 21 февральдә халыкара туган тел көнен билгеләп үттеләр. Бу көн очраклы гына түгел. 1952 елның нәкъ бу көнендә туган телләрен яклауга чыккан бенгали телен илебезнең дәүләт телләренең берсе дип тануны таләп иткән студентлар һәлак булган. Телләр матди һәм рухи мирасны саклау һәм үстерү өчен иң көчле корал булып тора. Һәр ике атна саен дөньяда бер тел юкка чыга, үзе белән бер мәдәни һәм интеллектуаль мирас алып китә. Тел һәм мәдәни төрлелеккә ярдәм итү өчен менә инде 12 ел ЮНЕСКО карары буенча бу көн бәйрәм итеп билгеләп үтелә. Татарстанның күп кенә уку йортларында да читтә калмаска булдылар һәм гадәти булмаган чаралар оештырдылар. Казанның 12 мәктәбендә хореография һәм гореф-гадәтләр буенча ачык дәресләр үткәрелде. Мәктәп мәҗбүри өч тел татар, рус һәм гыйбри теле өйрәнелүе белән мәгълүм. Гөлия Насибуллина Татарстан башкаласының иң борынгы мәктәпләренең берсендә кунакта булып кайтты. Ивриттагы традицион җыр белән уникенче мәктәп укучылары туган тел көненә багышланган бәйрәм кунакларын сәламли. Мәктәптә мондый бәйрәмнең беренче ел гына билгеләнүе түгел инде. Бу чара балаларда туган телгә карата кызыксыну уяту өчен эшләнә. Традицион һәм халык музыкасының, биюләрнең, гореф-гадәтләрнең, фольклорның һәм туган телләрнең байлыгын саклау, бу бәйрәмнең төп максаты. Бу мәктәп озак еллар төрле телләрдә укытуны башкара, яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Бу елда да, 21 елда, туган телләр елында да бу мөмкинлекләр бик зур һәм бик күп эшләр башкарылыр дип уйлыйм. Күп проектларны тормышка ашырылар дип ышанам. Мәктәптә укучыларның һәрьяклап үсешенә зур игътибар бирелә. Биредә балалар рәхәтләнеп укый алсын өчен барлык шартлар да тудырылган. Укучыларның бер үк вакытта дүрт тел өйрәнү мөмкинлекләре бар. Бу чарада игътибар бирелә иврит теленә, шулай ук татар теленә, рус теленә бер генә тел түгел. Бу балаларны тәрбияләүдә алар алар арасында яңа яхшы мөгамәләләр урнаштыруга йогынты ясый торган чараларның берсе. Ул төрле формаларда бара. Төп программадан тыш, укучылар робот техникасы буенча фәнни түгәрәкләргә йөриләр, конкурсларда катнашалар. Бәйрәм кунакларына үз куллары белән ясалган роботларны һәм аларның мөмкинлекләрен күрсәттеләр. Также у робота есть датчик спереди, чтобы определять преграды перед ними. Биредә укучыларны туган телне, үз халкының мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен саклауга өйрәтәләр. Моннан тыш, уку белән беррәттән балаларга бер-берсенә карата, башка милләтләргә карата хөрмәт тәрбияләнә. Тырышабыз барлык гореф-гадәтләрне сакларга. Гореф-гадәтләрне саклау ул дуслыкка, татулыкка, халыклар арасындагы дуслыкка илтә. Балалар телләр өйрәнгәндә һәрбер гаилә, гаилә традициясен, һәрбер дәүләтнең традициясе, телнең традициясе өйрәнелә. Гореф-гадәтләрне саклау безнең максатыбыз. Балалар бәйрәмгә тырышып әзерләнгәннәр. Бәйрәм кысаларында мәктәп укучылары күп кенә талантларын күрсәттеләр. Программада традицион җырлар һәм биюләр. Без бу бәйрәмгә әзерләндек. Без мәктәп мәктәбездә дүрт тел өйрәнәбез. Безне укытучылар иң телне хөрмәтергә өйрәнәләр, өйрәтәләр. Һәм мин үзебезнең мәктәбебезне бик яратам. Гомумән алганда, Туган тел бәйрәме уникенче мәктәптә укучыларның һәм укытучыларның актив катнашуы белән узды. Мондый чаралар балаларны милли мираска җәлеп итү өчен бик мөһим, чөнки туган тел, чорларның тере бәйләнеше, ул халыкның тере хәтере, җаны һәм байлыгы. Геройларыбызның исемнәрен онытмаска дип өндәделәр Казанның 113 нче номерлы мәктәп укучылары, укытучылары, чакырылган кунаклары. Данлыклы тарих битләре конкурсы Татарстан масштабында гына дип билгеләнгән булса да, катнашучылар Ульяновск, хәтта Хакасиядән килде. Катнашучы балаларның һәркайсы герой исемен йөртә торган мәктәптә укый. Проектлар конкурсын оештыручы 113 нче мәктәп, ул Марат Әхмәтшин исемен йөртә. Биш ел элек Әхмәтшин Сириядә штабның разведка башлыгы булып, боевиклар белән сугыш вакытында авыр ярадан вафат була. Сугыш вакытында ул берничә танк һәм бронетранспортерны ялгызы гына эштән чыгара алды. Россия президенты указы белән капитан Әхмәтшинга Россия Герое исеме бирелә. Казан мәктәбенә герой исемен бирү укытучылар тәкъдиме иде. Марат Әхмәтшин нәкъ шушы мәктәпне тәмамлаган. Геройларының хәтерен һәм хөрмәтен саклау темасына укучылар белән Надия Кадимова әңгәмә корды. Бәйрәм концертын бер минутлык тынлык бүлде. Данлыклы тарих битләре, белем, эзләнүләр бәйгесе генә түгел, ул ватанпәрвәр затларның батырлыгын, талантын кабат искә ала торган проект. Также были разработаны красивые проекты. Менә инде дүртенче ел рәттән Россия Герое Марат Әхмәтшин исемендәге аерым предметлар тирәнтен өйрәнелә торган 113 нче урта гомуми белем бирү мәктәбе республика күләмендә Данлыклы тарих битләре, Герой исемендәге мәктәпләр дигән проект бәйгесен үткәрә. Быел үзләренең көчен сынарга Ульян өлкәсеннән һәм ерак Хакасия республикасыннан да укучылар килгән. Барлыгы 64 катнашучы. Җырның сүзләре күңелгә үтеп кереп, һәр тыңлаучыны тетрәндерә ала. Укучыларның илебезнең данын яклаучыларга хөрмәт белән каравында, әлбәттә, укытучыларның, мәктәптә алган тәрбиянең өлеше зур. Конкурсның максаты, республиканың герой исемен йөрткән мәктәпләрне барлау, алар белән очрашу һәм тәҗрибә белән уртаклашу. Шулай ук балаларның сәләтен күрсәтү, ачу өчен шартлар тудыру. Әлбәттә, менә шушы конкурс кысаларында балаларга патри балаларны патриотик рухта рухта тәрбияләү. Әлбәттә, менә шушы конкурс кысаларында балаларны патриотик рухта тәрбияләү. Конкурста геройлар исемен йөрткән мәктәпләр катнаша. Ә андый мәктәпләр аз түгел. Школа носит музей имени. Мәктәп музее Дан орденының тулы кавалеры Гайнуллин Рифкать Хәйрулла улының исемен йөртә. Моя школа носит имя. Минем мәктәбем Рәсәй Федерациясенең Герое Рифәгать Мәхмүт улы Хәбибуллин исемен йөртә, ул Сириядә һәлак булган. Учусь в кадетской. Мин Советлар Союзы Герое Иван Конев исемендәге кадетлар мәктәбендә белем алам. Проектлар бәйгесен оештырган мәктәп Россия Федерациясе Герое исемен йөртә. Шушы мәктәп укучысы Марат Әхмәтшин Сириядә кайнар нокталарда хәрби бурычын үти, солдатларны утлы корал белән эш итәргә өйрәтү белән шөгыльләнә. Ләкин 2016 нчы елны берүзе отрядын яклаганда батырларча һәлак була. Шул ук елны 113 нче мәктәп укытучылары Марат Әхмәтшинның исемен мәңгеләштерү өчен белем йортына Россия Героеның исемен бирүен тәкъдим итәләр. Марат Әхмәтшин икенче класстан унберенче класста кадәр 113 нче мәктәптә укыды. Бишкә генә укыды ул. Бу мәктәптә аны бик яраталар һәм көн саен Аны хәтерлиләр. Иптәшләре бик күп иде, дуслары, барысы да яраталар иде. Аннан соң аны даже күмгәндә дә Казаннан кайтканнар иде. Взвод курсантов күтәреп барырга Зиратка авыл кешеләре бу безнең Марат, яраткан Маратыбыз дип үзләре күтәреп бардылар. Проектлар ярышы укучыларның талантын ачырга, кызыксыну уятырга ярдәм итә. Укучыларны мәртәбәле кунаклар бәяләде. Алар арасында Россия Герое Газинур Хәйруллин, социаль хезмәт герое Любовь Смирнова, мәгариф һәм фән министрлыгыннан белгечләр дә бар иде. И мы на сегодняшний день видим, какую активную Без бүгенге көндә мәктәпләрнең, беренче чиратта аларның җитәкчеләренең нинди актив позициядә торуларын күрәбез. Әлбәттә, катнашучылар безгә үз мәктәпләрен тәкъдим итүче малайлар һәм кызлар. Бу беренче чиратта патриотик, хәрби-патриотик йөкләмәгә ия. Конкурста катнашучы малайлар һәм кызлар теге яки бу герой турында кызыксыну, ялгынлы күзләр белән сөйлиләр. Катнашучылар конкурсны оештыруны югары бәяләделәр. Киләсе елларда республикакүләм генә түгел, төбәкара бәйге буларак яңа үрләргә менү теләген дә барысы да хуплады. Танылган шәхес портреты сурәтләнгән пицца ашаумы, йә чиновникларның татар телендә шигырьләр укуларын күрүме? Сәлам, дуслар! Бу Кызыклы тәнәфес сәхифәсе. Интернет дөньясында бер атна эчендә ниләр булды икән, бу хакта алга таба. Клиентларны җәлеп итү өчен нинди генә адымга бармыйлар хәзер. Казанда пицца пешерүче бер компания гадәти булмаган ризык тәкъдим итә. Пиццада төрле танылган шәхесләрнең сурәтләре төшерелгән. Тамагыңның ничек ачуы һәм нәрсә теләвеңә карап, охшаган персонажны сайлап алырга мөмкин була. Габдулла Тукай, Алсу, я булмаса Салават Фәтхетдиновны. Бу маркетинг өлкәсендә яңалык түгел билгеле. Шотландиядә пешекче Доминика Кролла җиде ел элек Голливуд йолдызлары йөзләрен куеп пицца пешергән була. Безнекеләр Салаваттан рөхсәт алдылар микән? Югыйсә аларга каты эләгергә мөмкин. Радик Юлякшин подарил мне вот такой топор. Акча эшләүнең мең төрле юлы бар. Бары тик тырышырга гына кирәк дип еш кабатлый гадәттә миллионерлар. Мәскәүдә яшәүче 14 яшьлек Михаил әллә бу, әллә инде башка киңәшкә колак салган, тик менә акча эшләгән. Кар күп яуган көннәрдә ул ишек алларында машиналарны көрәргә чыккан, хәтта ишекләргә һәм баганаларга игъланнар да ябыштырган. Машинаны казып чыгару 500, башкасын күмеп кую 1000, ә ишек алларын чистарту өчен 500 сум дип яза. Афәрин, өйдә телефон тотып ятмый, ә саф һавада кар көри. Мужчина из Балашихи предлагал 3000 рублей, чтобы закопать машину жены. Краснодар өлкәсенең Крымск шәһәрендә яшәүче Костя, Катя һәм Романны шулай ук геройлар дип атарга була. Юк, алар кар көрәмәгәннәр, менә бер сукбай итне үлемнән коткаралар үзләре. Тукталышта бөрешеп һәм туңып беткән көчек янына тыныч кына үтеп китә алмый бу балалар. Эткә ярдәм итү өчен бөтен көчләрен куя 5 сыйныф укучылары. Нәтиҗәдә әлеге хәлне күреп алган волонтер ярдәмгә килә. Этне ветеринария клиникасына алып баралар, ярдәм күрсәтәләр. Мэри дип хәтта исем дә кушалар. Мондый балалар булганда мәрхәмәтлек һәм изгелек хисләре олыларда да кабынып дип өметләник. Химия укытучысы тылсымчыга әверелә. Екатеринбургның 49 мәктәбендә гаҗәеп хәлләр була икән. Биредә химия укытучысы Вячеслав Стебеньков дәресләрне Гарри Поттер фильмындагы Слизерин факультеты студенты мантиясен килеп алып бара башлаган. Нәкъ менә шул рәвешле химия фәненә карата ул үз укытучыларында кызыксыну уятмакчы була Вячеслав Стебеньков. Төрле тәҗрибәләр дә шактый кызыклы килеп чыга икән. Мәктәп директоры сүзләренә караганда, чыннан да балаларда химиягә кызыксыну арткан, хәтта бердәм дәүләт имтиханын сайлаучылар саны да күбәя башлаган ди. Жидкая удача. Один глоток, и во всех начинаниях вас ждет успех. Пока не закончится действие зелья. Так видите, идет взаимодействие. Быел бит туган телләр елы, шул уңайдан республика буенча төрле чаралар, акцияләр, ачык дәресләр уза. Без министрларның татар теле курсларына йөрүе турында сөйләгән идек инде. Аларның матбугат сәркатипләре дә түрәләрдән калышырга җыенмый ахрысы. Алар татар телендә шигырь сөйли. Үзләре оештырган флешмобта Зәки Нурый шигырен сөйлиләр. Тыңлап карыйк әле. Күтәрелер өчен кояшкарак Керфек сузды бодай башагы. Югарыдан тиздән кояш чыгар. Чыклар инде кибә башлады. Юды нурлар Казан асфальтларын, Ялтыратып көзге шикелле. Дәртле көен көннең башлап тагын, Тургай җыры күккә сикерде. Бүгенгә менә шулар иде. Очрашырбыз. Интернетта аккаунтларыбыз барлыгын онытмагыз. Керегез, комментарийлар калдырыгыз. Тел милли рухы белән һәрвакыт тыгыз бәйләнештә дип язып калдырган немец филологы, философ Вильгельм Гумбольдт. Ил тарихының данлы сәхифәләре белән танышыгыз, геройлар турында укыгыз, халкыбызның мәдәнияте һәм теле турында онытмагыз. Сау булыгыз!